Россия халқының 7% ғына ковидтан вакцинация сатқан шулық вақытта Бүйік Британия, Америка, Ғарап әмірліктері хәтті Монголия халқының йортысынан артығы инде прививкалы. Кішілеріне нәрсә тоқтата. Эфирда Тояну нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәнмісіз. Қайырлы кеш мұхтарам қонақлар. Қағиделер белән таныштырып үтик. Алда яңараган фикергә мөнәсәбәтне түймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Ренат әфәнде, башта көттік, бик озак әлеге вакцин күпләр инде кайчан чыгыр, кайчан ясый башларлар, инде шул вакытта бу афаттан котыла алырбыз дигәннәр иде. Хәзер менә вакцина чыкты, ләкин ясатырга ашыкмыйлар. Ни өчен? Бу әйтергә кирәк котлаулы сорау. Иң беренчесен әйтер идем, кешенең үзенең сәламәтлегенә мөнәсәбәте турында сүз бара бүгенге көндә. Менә әллә кемнең, әллә кайда, әллә нәрсәдә дип әйткән, менә шушы прививкалар ясатканнан соң, менә кеше авырырга мөмкин, үләргә мөмкин диләр. Бер генә мисал әйтәм. Кичә генә бер кеше белән сөйләшеп утырабыз, әйтәм, ясаттыңмы прививка? Юк әле дим, әйтәм, нишләп ясатмадың? Менә болезнь Альцгеймер барлыкка килә икән дип әйттеләр әле ди. Соң мен әйтәм, ул әле прививка ясый башлаганга ярты елдан гына артык, бу авыру килеп чыксын өчен әле аның нәтиҗәләре дә юк бит әйтәм. Шуңа күрә менә ул төрле кирәк түгел, әллә нинди фәлән кеше фәлән әйткән дигән сүзләргә караганчы, табиблар әйткән сүзгә, менә сезнең передач тапшырулар аркылы киңәшләргә күбрәк кулак салсалар, әгәр дә кеше үзенең сәламәтлеген саклыйм, авырмыйм, үземнең генә түгел, үземнең якыннарымны, танышларымны сәламәтлеген саклыйм дигән, алар беренчедән барырга тиеш шушы прививкага. Сез үзегез дә ясаттыгызмы, шул вакытта сөйләгез әле. Мин беренче мөмкинлек турып килеп чыккачтан да йөгереп барып ясаттым, икесен дә ясаттым инде. Инде күптәннән. Шуңа күрә менә әгәр дә шушы безнең тапшыруны караучылар булса, әйтер идем, менә ясатыгыз, бер нинди дә кыенлыгы сәламәтлеккә юк. Курыкмагыз, ясатыгыз. Шуннан соң иркенләп йөрергә мөмкин. Иркенләп дигәчендә барыбер да теге әле кешеләр күп җыела торган җирләрдә маскаларны салып йөрергә дигән сүз түгел. Әзрәк сакланып, әмма дә ләкин башка именно ул пандемияның бигрәк кутырып алган вакытларында гысман булмаса да, инде хәзер кинотеатрларга да йөрергә мөмкин, кибетләргә дә йөрергә мөмкин, кешеләр белән дә аралашырга мөмкин. Шуңа күрә борчылмыйча йөрергә. Борчылмыйча йөрергә була. Үзеңә үзең ниндидер нитеп, ышанычлы, дөрес әйтәсез, шунда да имеш-мимешләр күп, төрле фикерләр яңгырый, төрле чыганакларда менә нәтиҗәләре төрле булырга мөмкин дип куркалар барыбер нәрсә дисәң дә. Альбин ханым, менә нинди вакциналар бар бүген бездә һәм Татарстанда нинди вакцина ясадылар? Чөнки кайбер кешеләр, мәсәлән, Айдар да алар исәбендә, әле ул соңрак сөйләр, берничә вакцина чыксын, тикшереп карый кешеләр ясаткан, аннары карый башларбыз дип. Менә бүген Татарстанда ничә һәм нинди вакцинаны ясаталар? Безнең Татарстанда, Казанда 2 төрле вакцина кайтты. Ул Спутник, Гамковид-вак һәм Эпивак-корона. Нәрсәсе белән аерыла алар? Составлары белән аерыла. Гамковид-вакта аденовирус содержится, а Эпивак-коронада белок содержится. Менә башта әйткәннәр иде, кайсыдыр вакцинаны, мәсәлән, өлкән яшьтәгеләргә ярамый дип, хәзер ул шикләр бетерелдеме инде? Ярый. 18 яшьтән 80 дальше картларга да ярый. Нора ханым, шуннан да кеше киләме, ни өчен килмиләр? Хәзер бит инде шул ук сәүдә үзәкләрендә дә ясатырга була. Үзеңнең хастаханәгә барып, анда үзеңнең яндагы шул поликлиникаларга барырга була. Менә ни өчен бармыйлар икән? Беләсезме, безнең халык менә башына килеп төшмичә, ни өчендер врачлар ярдәм итәр дип уйлый. Менә безнең медицина, безнең 7-нче дәваханәдә 3тән 1 кеше авырып чыкты. Бер врачыбыз һаман да аякка баса алмый, ярты ел узды инде. Менә барам ниде автобуста. Бер әби выступайтты. Менә фәлән булган, менә төгән булган, бер кеше прививайсканы булай булган. Апа, сез нәрсә турында сөйлисез? Сез врачмы? Сез бик зур ялгышлык юлга басасыз кешеләрне. Менә мин ятырга туры килде инде ковид белән, Аллаһ Тәгалә вакцинаны белмидер. Авыр яттык.
Менә минем колагымда сестра кислород. Менә һаманда яңгыр бит ул сүз. Сестра кислород. Ничек шулай? Скорый бер яктан алып китә, икенче яктан, үлгән бөтен кешенең я туганы, я якын кешесе вафат булганы билгеле. Шуңа күрә мин былай дип уйлыйм. Бездә медицина бик эшсезгә төшә. Менә эшсезләй бернең кадерен беләбезме? Менә үзе авырып чыккан врачлар бөтен туганнарын, бөтен танышларын алар авырулар белән дә башка төшерләр. Менә үзеңнең неңне мисалны китермичә дә булмый. Беләсезме? Белгән юк инде. Ничек итеп халыкның менә әйтәләр бит әле. Кешегә яктыртыр өчен юлны шәм булып янам дибеме? Менә шул принцип белән безнең институтта. Сез үзегездә ялгышмасам ясаттыгыз вакцинаны хәзер. Менә мин ярты ел узды авырып чыкканыма. Яңадан 3нче көн мин тагы ясаттым. Әле Рифкат Нургалиевич белән бергә ясаттык. Айдар, менә без әйттек бит әле, кеше инде бераз уныта башлады вирус турында дип. Ләкин соннар килә көн саен, үлүчеләр дә бар, авыручылар да әле күп. Әле авыру һәм вирус һаман безнең белән. Менә хәзер мөнәсәбәт үзгәрдеме? Һәм ни өчен хәзер инде шул ук ковидка читенсенрәк һәм безгә эләкми дигәнрәк фикер белән карыйлар икән? Соны китсән, инде 10нчы тапкыр бу тапшыруда катнашамдыр шушы тема буенча, шулай бит. Ләкин менә bütün табиблар монда, бөтенесе табиблар, мин генә журналист, шуңа күрә теге безнең тарафтан, безнең яктан әйтеп китәм. Ни өчен шулай килеп чыга? Чөнки халык бүгенге көндә, менә бик дөрес әйттегез. Бик дөрес әйттегез. Табибларның кыйммәте югалды, медицинаның кыйммәте югалды, сәламәтлек саклау тармагының кыйммәте югалды, ышаныч бетте кешедә. Һәм табиб бүгенге көндә ул бар итеп прислуга кебек дәрәҗәсендә калды. Менә моның аянышы зур булачак. Һәм шуңа күрә теге соннар да арта, үлемнәр дә арта. Ни өчен? Чөнки кеше сары матбугатка ышана. Сары матбугат битләрен ачалар, укыйлар, менә булай шулай иткән икән, менә булай шулай үлгән икән. Ләкин бүгенге көндә бик аянычлы мәгълүмат, теләсә кайсы информацияны теләсә кайдан ничек телисең, шулай язырга мөмкин. Һәм язалар да. Язалар да. Цензура юк, ул булырга да тиеш түгел. Ләкин журналист яки блогер, яисә шул ук әби үзе әйткән сүзләренә үзе җавап бирергә тиеш. Һәм шул белгечләр фикеренә колак салып урынга менә әйтәбез бит әле автобуста булган кешеләргә ышанып, әле аны аннары кайтып тараталар. Шул ук WhatsApp-ларда язып анда, социаль челтәрләрдә язып, менә шулай ишеткән идем, дөресме ул, юкмы дип. Белгеч фикере Татарстан эпидемиологы Халид Хаертыновның да фикерен тыңлап үтик, әле аннары дәвам иттерербез. Антитенар, антитела менә бу ковидка, ковид белән авырткан кешеләр арасында саклана берничә ай, уртача кадәр 5-6 ай. Шул вакыт үзгәч антитенар канда кими башлана, һәм кеше яңадан авыртырга да мөмкин. Шуңа күрә кирәк бу антитенарны тикшерергә. Әгәр антитенар төшсә, шул вакытта була прививка ясарга инде. Төрелгәннән соң күп вакыт үзгәч прививка ясатырга ярый. Минемчә, кирәк бу антитенарны ковидка каршы тикшерергә башта. Бар шундый махсус термин коэффициент позитивности. Бу шул коэффициент позитивности бердән дә кимрәк булырга тиеш түгел. Әгәр бу коэффициент позитивности бердән азрак булса, шул вакытта кеше ковид белән авыртырга мөмкин. Шуңа күрә кирәк инде бу вакытта прививканы ясарга минемчә. Вот төп сорауларның берседер мөгаен, ясатыргамы юкмы дигән шикләнүче кешеләр арасында. Мин инде ковид белән авырдым. Миңа ясарга кирәкме аны гомумән, бәлки миңа бу вакцина киресенчә начар йогынты ясар дип. Зина ханым, менә әйтегез әле. Чынында антитенчекләр булган кешеләр нәрсә эшләргә тиеш, гомумән ясатыргамы юк дип уйланып йөрүчеләр әлеге антитенчекләргә ничек мөнәсәбәт булырга тиеш? Тикшертергәме аны, кемдер тикшертмичә ясатамы? Менә аларга нинди киңәшләр бирдегез? Без инде беләбез, төрле кеше төрлечә авырта. Җайлы формада гына авырткан кешеләр була, бик авыр формада авырткан кешеләр була. Антитенчекләр, минем уйлавымча, аны биргә кирәк түгел. Безгә бу антитенчекләр нәрсә генә күрсәтә? Кеше авыртканмы, юкмы? Һәм инде антитенчекләрнең динамикасын, титрын күрсәтә.
официаль рәвештә антитәнчекләрнең ничә булуы әле документаль язылмаган, бер кайда да язылмаган ул. Без аны белмибез. Фикерләр бар, шул ук мәсәлән, кемдер әйтә 15-тән кимрәк булса, кемдер 5-тән ди. Официаль рәвештә андый бернинди данныйлар юк. Кемгә кайда мөрәҗәгать итәргә? Менә әгәр дә кешенең антитәнчекләре бар икән, аңа ясатырга кирәкме, юкмы? Антитәнчекләр шул вакытта гына кирәк була. Мәсәлән, кеше авырткан икән, ул антитәнчекләрен бер тапкыр бирә, һәм инде 6 айдан соң ул тагын бер тапкыр бирә. То есть врач карый, ничә тапкыр кимегән антитәнчекләр, әгәр дә инде 6 ай үткән икән инде, ул прививканы ясата ала. Мәсәлән, минем пациент до прививки антитәнчекләрен биреп карады, 0 иде, һәм инде прививка ясатканнан соң 1 айдан соң биреп карады, аның 400-гә күтәрелгән иде. Но без әйтә алмыйбыз, күпме антитәнчекләр булганда кеше шушы авыртуны җиңә ала. Һәм төрле организмда төрлечәдер. Әле моның турында без алга таба сөйләшербез. Ирек, менә кемнәргә ясатырга ярамый? Нинди авырулары булган кешеләргә киңәш ителми? Күп кешеләр мөрәҗәгать итә, кан тамырлары киңәйгән чакта миндә тромблар җыеламы дип киләләр. Күбесендә дә күп кешеләр менә ковид белән ширләдем, аякларым авыр дип килгән булалар. Һәрбер кешедә индивидуаль осложнение булырга мөмкин. Әлбәттә, беренчедән бездә зона риска дип әйтәбез инде, әлегәләр кемнәрнең йөрәк ширләре бар. Ни өчен ковид шырында ширләгән чакта кан куерып китә, безнең кан тамырларында тромблар җыелуы, оешуы мөмкинлеге күптән артып китә. Шуның өчен безнең профилактик чырлар бар, ничек реабилитация чырлары бар. Но опять-таки инде без аңлап торырга тиеш, минем яктан прививка ясау дөресрәк була, чөнки ул күпмедер ышаныч бирә инде. Ышаныч та бирә. Шунда вакцина ясаганнан соң нәрсәгә әзер булырга? Бу хакта без рекламаны сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы бүген вакцина ясату турында сөйләшәбез. Шуннан да Ренат әфәнде менә сез дә сөйли башлаган идегез инде әһәмияте турында. Ләкин без күреп торабыз саннар нинди икән. Татарстанда әйтик әле бүген 200 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Бу беренчел вакцина дип әйтик. Якынча бу 7% ярым, саннар барыбер әз. Һәм без кайбер илләрне әйтеп киттек күп ясатканнар дип. Кайбер илләрдә хәтта мәҗбүри рәвештә ясаталар, анда әле хәтта менә инде закон дәрәҗәсендә кертмәкче булалар моны. Бездә менә барсыннар өчен чыннан да шундый кырыс таләпләргә бара кирәкме? Әллә түләүле итеп, менә без әйткәнчә бушка булганга кешеләр шуңа да бармыймы икән? Әгәр дә түләүле ясап, инде кырыс кагыйдәләр кертү кирәкме сезнеңчә? Мин әйтер идем, түләүле ясау кирәк түгел. Кирәк түгел. Аңа карап кына ул ясамыйм дигән кеше барыр ясамый инде аны. Хут түләп, алай түләмәсә дә, түләп тә ясамый. Мин менә миңа каршы гына чыгыш ясаган коллеганың кушылып әйтәсем килә. Менә әле бүгенге көндә безнең вакцина ясаткан кешеләр арасында бер генә дә шушындый осложнениялар булганы юк. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Әгәр дә бер генә кешедә шушындый менә шул тромблар барлыкка килеп, ул кеше үлгән булса, или башка төрле менә осложнениялар булган булса, инде бөтен дөнья кубарып, менә Россиянең вакциналары бер нәрсәгә ярамый, анда кеше үлә дип, инде әллә качан сөйләрләр. Шуңа күрә мин үзебезнең Татарстан халкына мөрәҗәгать итәсем килә шушы тапшырудан файдаланып. Безнең бүгенге вакциналарыбыз алар кешегә сәламәтлегенә зыян китерми, аның файдасыннан башка бернинди дә бүгенге көндә зыяны юк. Бар төрле менә аллергия булган кешеләргә ярамый ясарга, бигрәк тә осторожнарак менә сахарный диабеты булган, шикәр авыру булган кешегә, үзенең тән авыру күп булган кешеләр, авырлыгы күп булган кешеләргә, менә шундый аларга да ясарга мөмкин. Ясарга мөмкин. Анда аларны ясагачтан, аларны табиб раз карап күзәтеп торырга тиеш. Әмма бүгенге көндә категорически бер кешегә менә бу кешегә ясарга ярамый дигән әле бүгенге көндә андай противопоказаний юк. Һәм камилләшеп барадыр вакциналар. Альбин ханым, менә вакцина ничек эшли ул бүген? Ул организмга кертелә һәм ниндирәк функцияләр башкара ул организмда? Организмда антитәнчекләр барлыкка килә, вырабатывается антитела.
Һәм ул ничек алга таба үзен күрсәтә, менә күпмегә җитә ул вакыт аралыгында аның бармы? Ниндидер, мәсәлән, гарантиясе шул, мәсәлән, ярты елмада, 1 елмы шул вакыт аралыгында әле кешегә чыннан да вирус. Анда инде антителаларны тикшерергә кирәктер, ярты еллардан соң. Аннан соң дальше. Менә бу яңа штамплар чыга, Менә күпмегә җитә. Менә бит монда тагын ук. Безнең вакцина ясый башлаганга ярты елдан артыграк име. Без бит әле менә ярты елда бетә, аның тәэсире бетә дип әйтәм, чөнки без әлбәттә ул кешеләрне, вакцина алган кешеләрне күзәтергә кирәк. Бәлкем ул кайсы бер кешедә 1 ел булырга может. Гинзбург әйтә бит Гамалей институтыннан 1 ел минимум ди, может 2 елда булырга мөмкин. 2 ел икәнен белер өчен 2 ел бит әле шул вакцинадан соң яшәргә кирәк. Ул кешене карарга кирәк. Аннан соң гына әйтергә мөмкин да, менә бүген көндә без горурланып әйтергә булдыра алабыз, чөнки менә шушы кешеләр, прививка алган кешеләр, аларның бүгенге көндә дә 2 елдан соң да антителалары бар дип. Шуңа күрә монда 40 кына кисеп бер кеше дә әйтә алмый, күпмегә ул җитә икән. Әйтеп булмый, ләкин икенче ягы бар. Әле ул бит антитела гына түгел, бар шундый клеточный иммунитет. Ягъни менә шушы тәэсирне кешенең тәнендәге күзәнәкләр кала сизген булып. Әгәр дә шул вирус ягын керсә, алар тагын шулай ук реакция ясый. Димәк, һәр кешене Менара ханым монда индивидуаль рәвештә карарга кирәк. Кемгәдер бер төрле, хәтта бит менә бу вирусны кичерүчеләр арасында да төрле кешеләр бар. Кемдер бик җиңел кичерә, кемдер хәтта сизми дә, кемдер бик авыр хәлгә кадәр җитә. Менә монда шулай ук вакцинаның да нәтиҗәләре дип әйтик, һәм калганнан соң реакциясе нинди булырга мөмкин? Беләсезме, менә мин тыңлап тордым да коллеганы өстәсем килеп куйды. Менә без инде табиблар кемнең башка ширләре күбрәк, диабет, йөрәк ширләре, алар бөтенесе группа риска дип атала. Алар беренче чиратта вакцина ясатырга тиешләр. Аннан соң бит кемдә җиңел кичерә, кем үзенең авырганын да белми. Ул бит барыбер кешене нитәбири, таратып. Шуңа күрә, әгәр дә мәгәр, мәсәлән, антителалар, тәнчекләр күп икән, мин аларны былай дип әйтергәм халыкка. Зинһар өчен үзегез турында уйлагыз. Бу вакцинадан соң барлыкка килә чын сугышчылар ковидка каршы. Авырганнан соң җиңел авырдыңмы, авырдыңмы, күп антителалар киләсен белмиләр, белеп табылмый аны. Ә вакцина гарантированно барлыкка китерә сугышчылар. Бу бит безнең илдә генә түгел, бөтен дөньяда билгеле факт. Ләкин куркалар, менә Айдар, курку сәбәпләре нәрсәдә монда? Кешеләр ышаныч юкмы? Кемдер әйтә, мин аның составын белмим ди. Аны табиб булмасаң барыбер составын да белеп булмый бит инде. Инде кайбер мәзәкләр дә чыга башлады. Мәсәлән, кибеттә ашаган шул ук ризыкның составын белмичә ашыйсыз, монда тикшерелгән, сынаулар узган, вакцина ясатмыйсыз дип. Менә монда нәрсә бу? Менталитетме, нәрсәгә бәйле бу? Хәзер тагын бер кат шуны кабатлап әйтәсем килә. Мәгълүмат шамадан тыш артык күбәйде. Менә бу хәтта менә махсус миннән көлеп йөриләр инде бүгенге менә соңгы 2 атнада. Теге мин һәр вакытта да битлекне киеп йөрим. Һәр вакытта да. Лифтка керәм икән, подъездга керәм икән, монда керәм икән, башка җиргә барам икән, мин киям. Миннән теге дуслар, танышлар, туганнар бөтенсе кычкырып көләләр инде. Аны бит инде бетерделәр, ул бит закон бетте. Ни өчен син аны киеп йөрисең? Хәзер бит инде постановлениелар да чыга бугай. Ни өчен? Авыру да юк кебек. Менә беләсезме, нәрсә әйтәсем килә мин барлык тамашачыларга. Инде мин аны беренче тапкыр әйтеп килдем. Беренче чиратта һәр кешенең, һәр пациентның, һәр гомумән кешенең үзенең табибы булырга тиеш. Менә ул поликлиникамы, яисә түләүле клиникамы. Менә иң бөлек сез үзегезнең табибыгызны тыңлагыз. Һәм аңа мөрәҗәгать итегез. Интернет, Instagram, яисә башка теге YouTube каналлардан, блогерлардан, автобустагы әбиләрдән, бабайлардан яки башка яшьләрдән мәгълүматны туплау ул бер дә дөрес түгел, алмаз. Шуңа күрә мин битлекне киям, ни өчен? Чөнки ул мине саклый, мин әле коронавирус белән авырмадым. Бу бер, икенчедән антитәнчекләр димәк юк. Өченчедән кичә генә тест бирдем. Бүген тест килде отрицательный. Шуңа күрә теге бәлки мин авырганмындыр да белмимдер.
андый мәгълүматта булырга мөмкин. Бәлки ул минем алда көтеп торадыр. Шуңа күрә саклану чаралары булырга тиеш. Зияны юктыр бит, Рәзина ханым. Менә чыннан да, әгәр дә син белмичә барасың икән, кемдер тикшереп торыр бит инде, вакцина ясатырга теләге зур икән. Алар, мәсәлән, шул ук организмда булган антитенчикләр белән вакцинадагы бер-берсе белән ничек реакция керми дигән фикер яши бит әле. Менә мондый куркыныч юкмы? Һәм аның зыяны була аламы? Моның зыянын аңлатыр өчен без вакцина составын карарга тиеш. Составы нинди состав? Ул шул ук аденовирус, ул инактивированная вакцина санала. Һәм инде шушы инактивированная вакцина аденовируска утыртылган РНК, коронавирусның РНКсы части гына утыртыла шунда. Һәм инде ул яши торган вирус түгел, шуңа күрә ул бернинди зыян китерә алмый. Әгәр дә кеше авырткан булып ул аны белмичә ялгыш 6 ай үтмичә ясаткан булса да, бернинди зыянында булмый бу вакцинаның, куркырга кирәк түгел. Без әйтәбез монда чит илләрдә ясаталар дип, берек менә чит ил мисалларынан кемнәрне китергә була һәм бәлки алардан үрнәк алыргадыр. Нәкъ менә халык белән эшләү рәвешендә, шул ук пропаганда дип әйтик инде, аңлату эшләрен алып баруда, менә бу имеш-мимешләр аз булсын өчен. Беренчедән әйтеп китерим, безнең нишләптер уйларыбызда позитив як юк. Без бөтенебез кеше әйтү белән, менә минем күршем ясаткан кайдадыр, аның кулы асылынып калган дип ишеткәнем бар. Нишләптер кешеләр сразу шул отрицательный якны уйлый башлыйлар. Мин менә шушы прививканы ясатсам, мин бит исән калыр идем, минем якыннарым кырыемда калыр иде дип бер кеше дә уйламый. Нишләптер безнең якта, безнең халыкта тәрбия ягыннанмы, чит илләрдә менә әйтеп китәлмим, кемнәр безнең олы белгечләрдән, менә һәрбер караган кешедән бөтенесе позитив яклы уйлап килеп, мин исән калам һәм минем сәламәтлегемә зыянлык минимум киләчәк дип уйлап ясаган чакта да безнең уй фикерендә дә бик әйбәт эшли. Шуның өчен минем тәкъдимем инде бөтен үзебезнең халыкка, пожалуйста, позитив яклы уйлап ясарга тырышыйк. Мөнәсәбәт үзгәрерме икән, ничек уйлыйсыз, Мөнирә ханым? Менә бу вакыт узу белән бәлки сез әйтәсез бит әле барыбер кемдер якыннары, туганнары авырып чыкты дип, үзгәрерме икән ул? Әллә барыбер ясатмыйм дигән кеше ул инде аны бер нәрсәдә үзгәртә алмаячакмы? Беләсезме, кеше нәрсә эзли, шуны таба. Кызганычка каршы, менә мин монда ковид мәсьәләсен әйткәндә тагын бер кагылып китәсем килә. Менә кичкенә гәүдәле бит инде японнар аларга әйткәннәр икән, ковид шундый шир ясатырга. Алар бөтенесе ясаталар. Менә шундый ширләр бар, йөрәк ширләре, гипертония, диабет. Андый вакытта статин дигән холестеринны төшерә торганны японнар бөтенесе дәррәү эчәләр. Аларда хәзер именно шушы статиннар белән бәйлиләр. 83 яшь кадәр уртача яшиләр. Ә безнең халык инфаркт үткәрә, инсульт үткәрә, статин эчми. Шушы мәсьәлә. Әле шуның өстенә хәзер вирусны. Шушы мәсьәлә ковидка да килеп керә. Без менә законнарны, медицина законнарын төкереп карый торган. Тагын бер тапкыр әйтәм, врачлар любой вакытта килергә тиеш һәм киләләр. Менә без Төркиядә булдык, анда бер малай башы белән төртелгән, тегин нидән төшеп аквапаркта. Врач килгәнгә $150 түләделәр. Хикмәт, ул аерым тема безнең. Юк, монысы икенче тема. Юк, безнең вакыт кызганычка әллә ни күп түгел. Юк, шушы темага карап тора. Чөнки без ковидка каршы прививка ясатыгыз инде. Как будто ул миңа кирәк. Нәкъ шундый мөнәсәбәт туа да шул бездә, Ринат әфәнде, нәтиҗә ясап әйтсәк, вакцинациягә менә уңай мөнәсәбәт булдыруда нәрсә таянытасы барга тиеш? Кешенең үзенең сәламәтлегенә битараф булмаска тиеш. Кеше үзенең сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Әгәр дә кеше, менә бөтенебез әйтеп китте, бер үк сүзне сөйлибез бит без. Кеше әгәр дә үзенең сәламәтлеге турында уйламаса, аның янына табиб куеп та алып барып ясатмый, полицейский куйсаң да ясатмый, бушка булса да ясатмый, түләүле булса да ясатмый. Монда кешенең үзенең дөньяга мөнәсәбәте турында сүз бара. Менә сез әйтеп киттегез, кайбер илләрдә менә күп инде, менә бик бит Израильдә менә күп. Алар ничек итеп, алар бит анда бит тоже ясатмаучылар бик күп иде. Каршы килделәр, демонстрацияларга чыктылар, тегеләй булай. Алар да ясатмыйсың икән латны.
Өйендә утырасың, Ләкин чыкмыйсың. бездә андый вакыйгалар булырга мөмкин түгел. Бездә башка илдә яшибез һәм уйласыннар иде чынында. Әйе. Булмасам да, кеше үзенең сәламәтлеге турында үзе кайгырса, нәкъ шулай. Башка бер әйбер дә кирәк түгел. Нәкъ шулай, ковидка каршы көрәштә бердән-бер чара ул әлегә вакцина, үзебезнең сәламәтлекне чыннан да үзебез кайгырсак дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.